сағынып, кетіп алдым әлі. Әйе, бүгін дә, сен янымда булмаганда минем, күңелләрем тыныч түгелләр. Күреп туру кирәк, тоеп туру, син янымда булсаң, җаным тыныч. Һәркем күреп фикерләрен тыңлау, синең бурыч һәм дә минем бурыч. Көн артыннан шулай көннәр үтә, айлар үтә, еллар үтәләр. Безне алда әле ис китмәле, гүзәл матур көннәр көтәләр. Син терәгем минем, канатымда, җилкәнем син давыл җилләрдә. Мин исәнлек телим, сәламәтлек, яшәр өчен калгыр көннәрдә. Автор Илнур Галимова.